Ничектер бер вакыт төлке бик нык ашыккан һәм тамак ялгарга берәр нәрсә юнәтергә ауга чыккан. Каз, мин сине хәзер өйгә алып кайтам да ашыйм. Каз кайгыга баткан. Мин риза төлкекәем, ләкин бер үтенечем бар. Мин җырларга һәм биергә яратам. Соңгы тапкыр биеп алырга рөхсәт итче. Ярарсың, әйдә, биеп кара. Син ашарга өлгерермен әле. Төлке исә авызын ачып калган.